Республика күләмендәге Питрау халык бәйрәме һәр елны Мамадыш районының Жири авылында уза. Татарстан телерадиокомпаниясе иҗат төркемендә бу күркәм бәйрәмнең шаһитлары булды. Жири авылындагы Питрау бәйрәме крәшен мәдәниятен бөтен барлыгы, матурлыгы һәм төрлелеге белән күрсәтә ала торган бердән-бер зур мәйдан. Бу көнне Тырлаутау итәгендәге чәчәкле болынлыкта әкияти шәһәрчек үсеп чыккан иде. Башкортстан, Удмуртия, Чиләбе, Самар һәм башка бик күп өлкәләрдән дә кунаклар килде. Милләтләрне саклау, алар арасында мөнәсәбәтләрне ныгытуга корылган сәясәт кысаларында үткәрелә торган бер мәдәни чара булып тора. Аның төп роле шунда. Питрау барлык гөрф-гадәтләрне саклап, бар халыкның актив катнашуын күздә тотып оештырыла. Шулай үткәнебезне онытмыйча, алга матур планнар корып, дус тату яшәргә язсын. Минем коллектив үзенә бер төрле крешен формаларын, крешен мелизматикасын, крешен пурмаларын саклап, яшәтеп, шуларны өйрәнеп, без нәкъ крешенчә алып барабыз эшне, нәкъ безнең традиционный культураны дәвам итүче, без носители менә шушы үзебезнең крешен культурасын. Менә бу минем өчен иң мөһим әйбер бүгенге көндә. Менә күрәсезме, гаҗәп бу табигать күпме матурлык, карагыздар никадәр халык, нинди тәртип, бөтен сеңгезләрне карагыз, бөтенесен нурлы бит. Бу бит крәшен бәйрәме. Менә нәрсә безнең менә шу бөтен республикадан гына түгел, башка өлкәләрдән килгән дә, алар ансамбльләре үзенчәлекле, шушындый матур җырлары, биюләр белән, халыклары белән, алар гаҗәп матур бәйрәм ясаганнар. Бу безнең республикада инде чын мәгънәсендә бөтен зур ил күләмендәге матур, җәйге, табигый дуслык бәйрәме.